халкым өчен дип бар булган көчен, сәләтен һәм малын сарыф иткән шәхесләребез шөкер аз түгел. Ләкин без шулар янәшәсендә гомерләрен дә корбан иткән бөек затларыбыз барлыгын онытмыйча, аларның каһарманлыкларын әледән-әле искәртеп, хәтердә яңартып торырга бурычлы икәнлегебезне дә онытмасак иде. Бүген сүзебез шундый фидакар затлардан саналучы 3 туган бабыйлар турында. Татар халкының мәгърифәтендә зур урын биләп торган Ишбубый мәдрәсәсе 1781 елда ачыла. Бу ел Ишбубый мәдрәсәсе оешуга 240 ел. Бу республикада иң борынгы уку йортларынан берсе. Хәтта Казан дәүләт университеты үзенең оешу елы белән аннан берничә елга яшәрәк булып тора. Аның җитәкчеләре бубыйлар, фамилиялары бубыйлар дип, ягъни алар үзләренең документларында биргән шаһадәтнамәләрендә бубыйлар дип куелганнар. Фактик яктан аларның фамилиясы Нигъмәтуллиннар, ләкин ул чорда инде күп кенә күренекле кешеләр үзләре кайда яшәгән шул тәхәллүсне псевдонимны алганнар. Алар бубыйлар дип тарихка кереп калганнар. Алар авылда, баш шәһәрләрдә, Уфа, Оренбург, Казан тигезлегендә мәдрәсә оештыра алганнар. Һәм аларның кайбер күрсәткечләре буенча алар инде алда торганнар, хәтта баш шәһәр мәдрәсәләреннән дә. Атаклы Бубый мәдрәсәсе дигәндә без әлбәттә иң беренче Габделгаләм хәзрәт Нигъмәтуллин салган нигезне әйтергә тиешбездер. Чөнки ул 3 зур шәхесне безнең татар мәдәнияте тарихына тәрбияләп биргән кеше. Аның уллары Габдулла белән Гобайдулла Төркиядә белем алып, күпмедер күләмдә гарәп илләрендә белем истәп кайтканнан соң, Россиядә иң беренче дөньяви зур университетлар тибындагы уку йорты ачарга булалар. Ләкин бу уку йорты иң беренче хатын-кызлар мәдрәсәсе буларак ачыла 1901 елда. Һәм әлеге мәдрәсәдә ачылган көннән алып дөньяви белемнәр бирелә башлый. 1903 елына инде ир-егетләрне җыеп мәдрәсә ачылгач, озакта үтми әлеге мәдрәсәнең даны татарлар яшәгән бөтен җирләргә тарала. Сибирдән, Урта Азиядан, хәтта чит илләрдән шушы мәдрәсәгә укытырга һәм укырга кешеләр килә башлыйлар. Чөнки аларны берләштерүче, илһамландыручы Габдулла һәм Гобайдулла бубыйлар, алар акыл ияләре, алар галимнәр, алар гаять зур белемле, киң карашлы кешеләр булалар. Габдулла бубый фәлсәфә һәм математиканы бик ярата. Менә истәлекләргә караганда, ул төннәр буе үзенең бүлмәсендә математикадан мәсьәләләр шишеп утырган диләр. Һәм ул үзенең милләтен дә менә шушы дөньяви фәннәр ярдәмендә, фәлсәфә һәм математика ярдәмендә үстерергә, үзгәртергә тели. Диссертация язганда да менә шул Габдулла бабыйның кулъязмаларын укыганда, хатларын укыганда, шулай гел уйланадыр, менә ничек итеп үзләренең алар балаларын тәрбияләгәннәр. Менә ул аның берничә баласы булган инде, егетләрдә булган, ләкин нишләптер Галия исемле кызына үзенең мәдрәсәсен калдырырга теләгән. Галиягә язган хатында Гылчада булган чакта яза: "Син ди укырга тиеш. Нинди генә авырлыклар турып килсә, чыкса да укырга тиеш. Ул гыйлемнәр сиңа кирәк буламы, юкмы киләчәктә? Ләкин киләчәктә милләтеңә хезмәт итәр өчен сиңа ул гыйлемнәр кирәк, укырга кирәк" дип. Алар үзләренең балаларын кичкенәдән үзләре милләтләренә хезмәт итәр өчен дип тәрбияләгәннәр. Бубыйларның мәктәп мәдрәсәләрендә балаларга белем тәрбия бирү белән бергә рус теле, рус әдәбияты, чит телләр укытыла һәм математика, алгебра, география, физика, химия кебек фәннәрдән ул заман фәне югарылыгындагы иң яхшы белемнәр бирелә. Шулай итеп, Бубый мәдрәсәсе ул татар мәгарифе тарихында иң алдынгы уку йорты буларак хуплауга һәм мактауга лаек. Мәктәп биргән укытып кына түгел, биргән шаһадәтнамә, хәзергечә әйтсәк аттестат. Бу хәзерге заман аттестатларыннан аермалы буларак бер генә нәрсәгә дә хәтта игътибар итәргә мөмкин. Анда бар фотография, ул чорда кем икәнен, каян икәнен, һәм аскы эшләйне Габдулла бубый, Гобайдулла бубый мәдрәсәнең җитәкчеләре кул куйган документлар бездә сакланалар.
берген білімін қоллана алғандар алар Татарстанда, якын тирәтебекләрдә, Россиядә һәм чит илдә дә. Һәм чит илләрдә булган вакытта, әйтик, бу шәкерте барса, әйтик, Төркиягә. Кайда укып чыкты? Бу да яхшы символда эшләрлек дәрәҗәдә кеше дип аны бәяли алганнар. Моннан тыш, бу үзләре китаплар язганнар. Мәдрәсә шәкертләре арасында таратканнар һәм укытканнар. Бу мәдрәсәсе үзенең кызлар укытуы белән данлыклы. Reyhane tanılgan Bobi medresesinde okuyan 1908 yıldan başlayıp mektebinden yapılığına kadar okuyan. Ne zamanında söyleyen idi. Anda okutkan vakitinde anda bir din gene okutulmayan anda türlü diller okutulgan, Arap dilleri, Türk dilleri. Medrese bitkenden sonra hem adep muhlise Bobi bilen ilimde bulganlar alar hatlar yazışkanlar. Birazdan sonra yanıparda kızlar mektebi açılar. Anda enini çakırtalar, anda malime bulurga da. Anda eni nice yıllar kızlarını okutup, bir kekşi okutup ütkergen. Muhlise Boboy kim soğul? Muhlise Boboy, İslam dünyasında bugünkü günge kadar birden-bir bulup kalgan kazıya. 1917-37 yıllar devamında, 20 yıl devamında Rusya Müslümanlarının diniye nezaretinin idare başlığı, şeriat kanunların tiren bilgen hükümdar. Muhterem, isimleri dünyaya mağlum, Galimjan Barodi, Rizaettin Fahrettin kibik otaklı din işlikleri jitekçiliğinde ol Rusya Müslümanlarının dini nezariyetinde gaile işleri bölügün jitekli başlay. Hem 20 yıl devamında ol gaile işlerin jaylav, ise hatun kızlar arasında onlatu, oğartu işleri olup bara. Onu tırış, gadil hükümdar deyip bileler. Şulay yok, Rusya'nın türlü pışmaklarından onun yanına, şuşu kazıya yanına kile turgan bulalar. Muhlise Boboy 3-4 yaşından okurga yazırga irene. Hem garip farsı tillerinde tez üzleştire. Şu sebepli midir? Ol Türkü Tatar edebiyatına, şerik klasikasına tortula. Müslüman hatun kızlar derin müallimetinde kızlarga bilim biri bilen bir rattan alarını turmuşka da әзерләгәннәр. Muhlise Boboyның fikri мондай була. Hatun kız өзінің тұрмышында өзінің хужалығын өзі алып бара білерге тиеш. Қол эшләренә өйрәнергә тиеш. Дөньяда төрле хәлләр була. Үлеп китәргә мөмкин ире, ялгыз калырга мөмкин, балаларын үстергә кирәк. Шул ул алган һөнәре белән тормышта кем күрергә, өйрәнергә тиеш. Шунлыктан кызларга күпләп сәрпинкә, бәрхет кебек материаллар алып кайтып бирәләр. Алар алтын белән, көмеш белән, инҗи мәрҗәннәр белән шигәргә өйрәнәләр. 1905-7 yıllar inqilabı Boboylar Mektebi dövründe facialar başlanğan dövr ol. 1911 yılını мәгълүм булганча 30 гыйнвар төнендә Boboylar Mektebi tarmar ителә башлый. Бүлеп яратты спектакль benim Muhlise Boboy турындагы пьесага негизен коелды. Мин шушындай рухи яктан нык сығылмай тұрған татар хатын кызының образын беруге тіледім. Соңғы сулышына қадар нык тұрып, бір күнді сатмайша атырға хаким етілген. Милләт хадимасы болырға тілейм, мен милләтіме қызмет етуге тілейм. Қаян мындай фикірлер аңарда, қаян мындай фидакарлік. Һәм алар совет шырында да, бик ауыр заманларда да өздерінің иманларына туғры қалып, біздің милләтке мәгрифет нур айлашканнар. Бик әйбәт. Кинегез, киттек. Ни өчен? Нинди гаебебез өчен сез безне булай мыскыл итәсез? Сез Россия дошманнары. Панисламизм афинын таратасыз. Вахабитлар, шул азмыни. Шулай. Туктагыз әле. Туктагыз әле, без бит дәүләткә каршы түгел. Без татар балаларының билимле булып үсүен телибез.
Сіз бірдем Россия гражданларының именлігіне яңыз. Шуңа күрә сезге оптимизация тиеш. Демәк, сезнеңчә татар балалары Россия гражданлары түгел. Мен бит алай демедім. Әгәр татар балаларының урысча, французча өйрәнүе Россияның именлегенә яны икән. Мусульманчаны бөтенләй ташларга кирәк. 1911 елның 29 гыйнварында Бубуй мәдрәсәсенә тентү ясау өчен отряд җибәрелә. 30-на каршы төндә мәдрәсә ишек алдына атка атланган йөзләп кылычлы стражник килеп керә. Һәр мөгаллимне үз бүлмәсенә биклиләр, сак астына алалар һәм тентү башлана. Тентү 3 тәүлек дәвам итә. Бубуй вакыйгасы уңае белән төрмәләр тула. Тарихчы Риза Фәхретдиннең 2 йөк аты кулъязма материаллары тентү вакытында алып китеп юкка чыгарыла. Бубуйларның бай китапханәсе утта яндырыла. Ни кызганыч, кызлар мәдрәсәсе танылу алган дәврдә менә шушы татар милли мәктәпләренә каршы сәясәт башлана. Һәм юк бар сәбәпләр аркасында юк сәбәпне бар итеп дөресрәгә. Алар өстеннән донослар языла башлый һәм 11 елны 3 көн эчендә шушы яңа мәгариф учагын, яңа төр мәгариф учагын тармар итәләр. Шулай итеп, патша хөкүмәтенең татар мәгарифе дип җан аткан бубуйларга каршы оештырылган карагыручылыкны Советлар хакимияте уңышлы тәмамлый. Алай гына да түгел, юкка чыгарылган, онытылырга дучар ителгән Иш-Бубуй мәдрәсәсе турында 20 гасырның 70 елларында искә алырга җөрьәт иткән язучы Мөхәммәд Мәхдиевнең дә язмышын боза Совет системасы. Бубуй мәдрәсәсе эшли башлау белән татар матбугатында, татар язучылары, галимнәре, фикерияләре арасында аны хуплаган, әлеге мәдрәсәнең тәҗрибәсен гомумән татар дөньясына таратырга теләгән бик күп мәкаләләр басыла. Кызганычка каршы 1910 елда 11 елда менә шушы мәдрәсәдә тентүләр башлангач, әлеге мәдрәсәне ябу процессы башлангач та, аны яклап бик күп язучылар була. Шуңа күрә Бубуй мәдрәсәсе темасы ул 20 йөз башы матбугатында иң күп телгә алынган, иң күп тикшерелгән, иң күп бәяләнгән темаларның берсе дип карый алабыз без. Кызганычка каршы 30 еллардан соң бу тема ябыла. Һәм озак еллар буе бу темага кагылучы булмый. Инде Бубуй мәдрәсәсе тарихында, Совет идеологиясы тәэсирендә, гомумән татар мәгарифе, татар мәктәп мәдрәсәләренең тарихында ниндидер бер караңгылык оясы, схоластика оясы буларак бәяләнә башлый. Һәм менә шушы заманда 60 елларның ахырында, 66-67 елларда Мөхәммәд Мәхдиев бу темага керешеп китә. Бу чорда әле татар мәктәп мәдрәсәләрен өйрәнүче бер галим дә юк. Ул бу юнәлештә беренче. Бубуй темасы безнең гаиләдә инде гел яшәп торган темаларның берсе. Чөнки әтинең язмышының күп сәхифәләрен шушы Бубуй темасы хәл иткән заманында. Альда Хазиевна Махмутова һәм минем әти Мәхдиев 60 еллар уртасында беренчеләрдән булып, Бубуйлар мәдрәсәсе турында һәм бу хәрәкәт турында язып чыган. Аның мәкаләсендә бик күп жандармерия материаллары кулланылган һәм вакытлы матбугат материаллары бик күп бирелгән. Некоторые материалы по истории Бабинской школы дигән киеренке рәвештә ясалган доклад һәм үз колы белән сызылган җирләре бар. Шәхесләрнең фамилиясын атап, үзенең оппонентларын фамилияларын сызып барган. Күрәсең, сөйләшү шундый киеренке барган, фамилиясын атамау дөресрәк булгандыр, чөнки мәкаләне бастырырга кирәк.
Бер кеше дә якламаган, бастырырга димәгәннәр тарихчылар. Ашы тәҗрибәсендә бер главасы битен каһәрләнгән хәрәкәт, каһәрләнгән тема дип аталып, шушы бубыйларның хәрәкәтен Советлар Союзы чорында инде пан-исламистик, пан-тюркизм дип кенә кабул итү. Теге мәгърифәтчелектә күрү юк, рус культурасына якынаю теләге барлыгы турында да сүз юк, бер нәрсә дә юк. Гел каралык. Әти шушының белән янган, каһәрләнгән язмышы күрәсең бубыйга гына да түгел. Бик зур бер безнең әдәбиятыбызның тарихының бер чорына бәйле ул каһәр төшү. Казан утлары журналында 69 елда Бубый мәдрәсәсе турында материалның басылып чыгуы, гәрчә ул материал шактый изгәләнгән булса да, хәтта ул күпмедер күләмдә кыскартылган булса да, ул инде татар дөньясы өчен, татар тарихи мәдәни мирасын кайтару өчен гаять зур әһәмияткә ия була. Һәм моны чыгарган Казан утлары редколлегиясе да, аны яклап чыккан фикер ияләре дә әлбәттә гражданлык батырлыгы күрсәтәләр. Күп нахак сүзләр ишеткән, гаделсезлекләр белән очрашкан язучы бер мәкаләсендә булай дип әйткән. Килер бер көн. Әгәрҗәдә һәм Ишбубыйда Габдулла, Гобәйдулла һәм Мөхлисә бубыйларга мәрмәрдән һәйкәл куярлар әле. Вакыт, күренекле галим, яраткан язучыбыз фән эшлеклесе әйткән сүзләрнең дөрестлеген раслый.